Гадәт буенча, укуны тамамлаган һәрбер сыйныф ниндидер тамаша күрсәтергә тиеш. Я кемдә нинди фикерләр бар? Спектакль! Яшьрәкләрне куярга кирәк. Марфуга бар. Бигрәк кызык инде Кәрим. Ха-ха-ха. Әйдә җитдирәк булыйк әле. Сүз соңгы кыңгырау турында бара. Без концерт программасы күрсәтергә тиеш. Исәнмесен? Без күктән төштең әле. Бөтенесе дә шуны куя. Берәр яңарак әйбер юкмы? Яңа әйбер. Вот прикольно булачак. Әйдә тәкъдимнәрегезне әйтегез. Ул гомергә истә калырлык булырга тиеш. Анысын барыгыз да белә. Программасын үзем тизеп бирәм. Беренче номер, яз әйдә. Беренче номер Самат гармунда уйный. Икенче номер Дилбәр җырлый. Өченче номер Алсу бии. Ә инде дүртенче номер программабызның кадагы Илнур анекдотларын сөйли. Ә без инде аларга карап, яшьлекләрне искә төшереп, елыйбыз. Монысын язмаямы? Бездән дә сорарга кирәктер. Мин үзем өчен үзем эшләргә өйрәнгән. Әле син каршымы, Самат? Юк, шулай да. Ничек барыгызда ризамы? Килештекме? Мин каршы. Борчылма, син катнашмасын. Сез нәрсә инде биюсез булмый, Алсу? Нәрсә? Алсу туташ, әле генә мин нәфис вакытларыма катырак бассам, башындагы мием селкенә. Һәм имтиханнарны бирә алмаячакмын диде. Кыланчык. Минем өчен син бейсеңме Алла әле? сакласын. Берәр спектакльдан өзек күрсәтик. Мин спектакль куйык дигәч, каршы килдең Марфуга, ә үзең? Мин өзек дидем колак. Казанда Вьетнам базарында колак саталар. Бар да алып кайт. Адресын бирәсен, бер рәттә сезгә дә алып кайтырмын. Инде үзек ягъни мәсәлән? Галиябанудан. Прикольно. Лилия, борчылма. Без синең белән көтүдән кайтучы кәҗәләрне уйнарбыз. Туктагыз. Ким Хәлил, ким Галиябану? Мин үзем Самат ярыйсарына җырлыйм. Тәрәссүбен катып ала, ашмыйсың килсә чыгып Лилия, борчылма. Көтү безгә үгезләр дә кушылды. Шаярабыз әле бер җитди карарга килмәдек. Чынлап та вакыт бар әле. Тыңлап тордым да. Шым, радикулитын шыгырдатып, радик сөйли. Мин әйтәм, тыңлап тордым да. Радик, ишеттек инде утыр, а. Ишетсәгез шул. Нәрсәдә калдым әле мин? Калды. Баштан. Башлыйм. Тыңлап тордым да. Нәрсә көләсез инде? Менә әйтәсез сүземне дә оныттым. Хәлилне Самат уйнасын, Галиябануны Алсу. Радик, спектакльдә Галиябану җырлый. Нигә? Мин җырлый алмас дисеңме әллә? Лилия, күрәсеңме? Көтүебез үсә, зурая. Тоналарда кушылырга торалар. Әле тора бара без синең белән баш рольдә калачакбыз. Чөнки көтүгә без беренче килдек. Бигрәк прикольно булачак. Дилбәр, ә син ник дәшмисең? Тыңлыйм. Ой, йоклаган Галиябанубыз да уянды. Көчле алкышлар җәмәгать. Көтүне сайлап алырга да озакка сузмый репетицияне башларга кирәк. Әйдәгез. Мин авылда сөйләштем. Килеште. Тиз булу әйбәт. Югыйсә туйдым бу общагадан. Җир читендә булса да ялгызым. Үзеңдә яшисем килә. Безә мин анда ялгыз гына булмыйбыз. Әлбәттә.
Әлбәттә. Әлі мен сиңа кішкене генә матур гына бір малайды алып кайтырмын. Миңа соң түгел. Несен Ходай? Мен каршы түгел. Юнусов нәсілі қаларға тиеш. Бәлки біз ішіне мында ук бітіріп кайтырбыз. Неше? Нен дейсің? Язылышып кетіргедім. Білмем шо. Сен ауылға қойткашта үлгірірбіз әлі мені. Яры ансын ертеге сөйлешіміз. Бүгін менің отырмышым белән хушлашудан устырасым килә. Самат, бір яңалык айтayım mı? Әйт. Әти яңа әни алып кайта. Аңламадым сіздің шаяруны дилдар туташ. Шаярудан көптен озган инде Самат. Деңгеленеме? Казан шәһәреннән фельдшер алып кайта. Кем? Врач. Татарча табиб була инде ул. Дәванем сүзләрне бузарга кушмый. Юк, матур сөз. Біз үйренген врач дип әйтергә. Бір қарағанда татар сүзләре нинди матур. Біз шуларны бузып сөйләшәбез. Кара да Самат. Ничек елга тыныч кына салмак кынага. Әйе. Менә аккан суга карап теләк теләсәң, тормышка аша диләр. Син дә телә. Минем теләк тормышка аша торган түгел шул. Ана, кирәкле кишер яфрагы килә. Халил белән Галия бануга сәлам. Син Исмагыйль буласыңмы? Юк. Мин бер кемне дә сатып алырга җыенмыйм. Нигә клуб янына түгел? Синең килеп чакырганы көтә идек. Шакырдым дип уйлагыз. Тик уйлар өчен баш кирәк шул. Элнур, менә синең башың бар име? Файдасы юк. Нәрсә? Баш теләсә кемдә дә бар. Менә башта акыл бик сирәк кешеләрдә генә очрый. Курыкма, Элнур. Син ул кешеләр рәтенә кермисең. Син үзеңчә мастата не буласың инде. Шулаймы? Ha? Мен? Нәрсә мен? Нәрсә? Син бик ашыгасың буга, Элнур. Нишлисез, Самат? Рәхәтләнеп сөйләшеп тә булмады. Бүгенгә кыса булыпты. Килгәндә шойгыр киткәләп йөр, ярыймы? Әбиңә сәлам әйт. Бабаң утырмаган килсен. Тагын бер үтенеч, Элнур. Әтәшеңә әйт зинһар. Иртә таңнан шуя кычкырмасын, ярыймы? Я, астарма. Очрашырбыз тар басмада. Изәргә еренә тор. Сау булып тор, Дилбәр. Самат, нишлисең син? Нәрсәләр әйтеп бетердең син аңа? Жүрмәсен эш пешереп. Син дә шәп. Дәшмичә басып торасың. Ирләр сөйләшкәндә, хатын кызның дәшми тору мәслихәт иде аны. Юк, аңларлык итеп. Илнур, йөрмә артымнан. Сарыуым кайный дип әйтеп булмыймы шуңа? Әйттем. Бер генә дә түгел, нәтиҗәсен үзең күреп торасың. Ярый, булды бу хакта. Әйдә, Самат, кайтыйк әле. Юк, ни ашу килә. Соң булды инде, шундый матур көн юк өчен без алармын. Сизәм, Алкай. Мин аның йөрәк тибешен тоям. Дөньядагы иң камилләшкән хайван ул ат. Йөрәк кенә түгел. Тез буыннары да калтыр әле монда. Эй, улым, тез буыннары калтыра бер хәл. Язмыш сынаулары алдында
Үзең калтырап төшмә. Дөти. Biz bit Сабиржан фарнасылынан. Ау, Сабиржан дигәнне аңлата бит инде. Менә улым, менә. Моны белүең әйбәт. Намусыңа тап төшермә. Дөти, ишеттем, беләм. Мәктәптә дә илеңне, телеңне, ватаныңны ярат, сакла дип өйрәтәләр. Менә. Нәрсәсең ул синеңчә ил, ватан? Менә шушыдыр инде ул, Дөти. Эй, гавар. Менә бу җил уйнаган башыңа сеңдереп куй. Синең өчен туган ил, ватан, менә син туган нигез. Нигезең бар икән, димәк синең илең, ватаның бар. Яшәүнең мәгънәсе бар. Менә ни өчен без сугышта җиңдек? Чөнки һәр кеше үзенең нигезен саклады. Җыеп әйткәндә, барысын бердә, асылда үз илен, ватанын саклады. Дөти. Зур фәлсәфәне гади генә шишәсендә бирәсең. Тормыш гади улым, кешеләр генә катлаулырак. Дөти кара ни куана. Без янында шуңа шатлана ул. Дөти. Нигә син аңа исем куштырмадың? Кешеләр нәрсә диләр соң? Самат аты диләр. Менә шулай булгач, үзең ничек телисең, шулай эндәш. Менә икегез генә аңлый торган тел уйлап тап. Кызык син Дөти. Рәхәт синең белән, Хәлен микән? Шыгым микән? Әниләрдә ятып бетмәгән. Юк, бүген чыкмыйм инде булмаса. Йөгереп төштем су буена, суда кышлар yüzәдер. Чыкмыйсың дип үпкәләмә, Хәлил бәгърем җан кисәгем, куркам кеше сизәр дип. Чыкмыйсың дип үпкәләмә, Хәлил бәгърем җан кисәгем, куркам кеше сизәр дип. Бурында көчле алкышлар. Һәм Хәлил белән Галиябаны кочаклашалар шатланышып. Иде? Айдагы кыз чиләкләре белән җиргә төшкән. Ни хәл, Дилбәр? Әйбәт. Телең булмаса, күптән карга күтәреп алып киткән булыр иде үзеңне. Каргадан тартып авыр идең әле. Бик кирәгең бар. Авай димә Хәмдия. Нинди Хәмдия? Шундый сүз бар. Татар халык авыз иҗатында. Самат,
Sana bir sorum var idi. İkini sıra. Kılın indi. Bunu koptum. Senin mototsiklin işleymi o? İşlemi. Lakin senin işin özüm bitip, artıından pıtırdap da yürürgeriz ha. Yarar. İlnur'dan sorarmın indi. Işli. Ucu kabındı. Koya barığa koşam gerek. Ertege uңар şıkırına izgiler şişmesine barıp gelesiydi sana. Anda jeo barsan yırak. Dilber. Kuruşa Salih abinin maşinasını uğrap çıkayım mısın? Şükürler. Lega bit üzüne. Sen degende? Ayak gidende? Yar etil bistesin, men koytayım hele. Dilber. Nerse? Sen bir neseden unutmadın mı? Yok. Belki soğuk gidersin. Sileştirip dünyamdan ıttırgansın Samat. Oğuzunu açıp durma. Nerse? Nerse deysen sen? Kara elmeme nerse de? Dilber. Kara le. Dilber. Lega bit üzüne. Dilber. Oh, sen de kara nerse deysen. Babaya kayıtlam Dilber. Benim kışıktan kalır ki Dilber. Müşahara gittin. Migrek yakşalir diye bu. İster misiniz? Sen Melfiye. Kulaklar arasında ne işli biz? Deri yiyip konuşli biz. Benim Dilber apa bilen yaşasın barıydı. Kitip duralı Samat abi. İndi sıra otağın. Sen bilirge değişti öyle. Melfiye, nege şula ciddi. Heteroşon kitip dursun. Kızık. Samat abi atlar arasında yürüp at gibi kışını başlagansın. Kulağını vursam. Vurdurturlar. Samat, kitip dur indi. Samat abi kitip durun değil mi? El yakın bulgan kulak buraymış. Vurdurtsalar vurursun. Eydi Melfiye, tanıyım sizinle. Dilber apa. Sen nege benim abi bile yürümüş, Samat abi bile yürüsün. Anlamadım. Nege sen benim İlnur abi bilen yürümüşsün. Sen nerse sıraganını anlaysın mı? Anlayayım. İlnur abi seni yarata. Kaydan bildin, Allah özü etti mi? Etmedi. Min de kıskışı bitsizem. Samat'ını nige yaratmışsın? O benim abi değil. Sen benim İlnur abi bile yürüge tüyüş. Ne işi ginde tiyiş Elfiye? Mine senin küfük jinge kirek. Eydi Elfiye, mine kız kışı bilen kız kışı sileşken kübük sileşigen. Eyde. Mine senin yigitin var mı? Bak yigit desen hatırı kalır. Ol sen aşığı mısın? Bilmem. Yarıp yürüyüşüm de. Kuvam gitme. Özüm kurmay tursam köngülsüz. Demek yaratasın. Kimni? Son şulu yarıp yürüyüşüne indi. Bilmem yaratan buğay. Mine bizden de. Samat abiyim bilen ne kışılay. İlnur abi. Onlar al soğapan bilen? Min alsa paşamı seni şuysın. Yarame gittim indi. Sen öyle Dilber apa mı? Nerse şu sayır açtı kız. Abisine beni dimli. Nerse? Rıza buldun mu sen? Uylap kararmın dedim. Dilber. Dilber.
Нәрсе бар? Сәле вакыт юк. Маймылланып сикерге өлгөрсүң әле. Илнур. Синең Дилбәр белән хәлләр ничек? Нинди хәлләр? Анысын син беләсеңдер инде. Бәхетең кыз кеше. Ярар, әтәчләнмә иде. Biz bir-birimizga yardım ete alamiz. Нәрсәдә? Илнур, син тумыштан шулаймы? Әле бигәндә миң силкендеме? Юк, син туктасаң мине мыскыл итүдән. Кыйма кырып кына кызны үзеңә каратып булмый. Эй, Ателла, кел яныма. Илнур, сиңа Дилбәр кирәк. Миңа Самат. Максатлар икебезнең дә бер. Шуңа да без синең белән килешә төзик. Нинди килешү? Син миңа, а мин сиңа ярдәм итәм. Ничек? Соңыннан аңлатырмын. Килештек? Дилбәрне барыбер үземнеке итәм. Мин каршы түгел. Алсу, менә син үзең ут кыз. Артыңнан нинди генә егетләр йөрми. Ә син һаман да шул мыкыт Саматка карыйсың. Эх, Илнур. Аңлата башласам, узак. Кыскартып сөйләсәм, аңламаячаксың. Дәват әйтә Biz үскәндә бер кара бия бар иде ди. Бой карап торырга әллә нидә түгел үзе. Ә менә атланып алсаң, башымны боескә күтәрә дә. Аяк астына күзә салмый. Уйнакка биеп бара иде ди. Тизгенем бер бармак белән генә йөртеп була иде ди. Шу кадәр сизгер булган. Шаба башласа җин кебек чапкан. Шуңа күрә аны җинне бия дип йөрткәннәр. Эх, шундый җенле бияң булса, Сабан туйда беренче урын синеке. Карагыз әле. Сабан туй дигәннән иртәгә атларны чаптырабызмы? Әлбәттә. Егетләр, сез беләсезме, мин шундый бер кызыклы хәл ишеттем. Безнең авылда сугыш вакытында Орлик дигән агат һәм Сәлим исемле бер малай булган. Сугыш вакытында бит инде атларны егетләр, малайлар җигеп йөргәннәр. Менә шушы Орликны да Сәлим җигеп йөргән икән. Шуның хәтле кулга ияләшкән булган, буларның дуслыгына бөтен авыл шаккаткан дип беләсезме? Ул елларда атларны сугышка алып китә торган булганнар шул. Менә безнең авылдан да берничә атны һәм шушы Орликны да алганнар. Тимер юл станциясенә барган чакта янымда Сәлим дә баргач, ат тыныч кына барган. Ә менә вагонга кертә башлагач, эшнең кая барганын сизгән дә, керми ди.
Киш хал белән итеп, төртеп, кыйнап кирткәннәр моны беләсезме? Вагон içine кергәч, кешнәп, дулап, тибенеп, аякларын канатып бетергән ди. Моны Сәлим күргәндә, калдырыгыз атны калдырыгыз дип елый икән. Ат вагонның кичкенә генә тәрәзәсеннән башын чыгарган да Сәлимгә карап тора икән. Зак, бик зак шулай карашып торганнан соң, поезд китә башлагач, Орлетның күзләреннән зур яшь бөртекләре килеп чыккан. Моны күргән халык ах иткән. Ахыры ничек беткәнсең? Ат сугышта үлгән. Ә Сәлим авылдан китеп югалган. Яра, егетләр, әйдә бәрәңге пеште булгай, алышык. Давай. Я да белдем бирәл. Давай. Кайнап тора. Кызган бу. Ай, пешкән. Abi sen ya da gel. Ай. Мәлнекәш. Ай. Мабулат булсын. Ай, улым, кайттыңмы? Давай, ничек кылмыйсың? Кызлар күзәтәсеңме әллә? Кая йөрисең бу вакыт? Әле тавыкларда йокламаган. Әтәч яңа кычкырды. Таң аташыдыр ул. Давай. Минем кебек яшь егетләр кайда йөрмәс? Үзеңдә утырасың бит әле. Әйдә метләнмә. Карачыклар йокла биттеләр. Киттек. Тавылым, тукта, әз генә утырыйк әле. Кичә бигрәк матур бит. Без яшь вакыттагы кебек. Көндез вакыттан юк, ә кичен чыгасың да китәсең, рәтләп сөйләшеп утырырга вакыт та тими. Утырам давай. Синең белән таң атканчы утырам. Юк, улым. Яшь вакытта йокларга кирәк. Картайгач, йокы кача икән ул. Булмады инде. Картайгач, йоклармын дип йөргән идем. Билеңә салкын тимәсен. Кичке салкын хәтәр була ул. Көн бүген эссе булды. Җир ярыйсы гына җылынды. Тиз генә салкын алмас әле. Сез беләсез инде. Беләбез шул, улым, беләбез. Тик менә сез яшьләр генә аңларга теләмисез. Карар, улым. Сине Гөлҗамал малаеның кызы белән йөри дип ишеттем, дөресме? Авыл һәрвакыт авыл инде ул, Давай. Сиңа бу кирәкме? Тормыш, язмыш, төрле уеннар уйный. Галиулла абзый, сез бүген серле сөйләшәсез. Кабатланмасын өйдә язмышлар. Син Ибрахимның ничек итеп карап торганын күрдеңме? Күрдем. Ә син солдатка киткәч мин ни эшләрмен? Нишләрсең? Көтәрсең? Сиңа кызык, ә мин ялгызым калам. Гөлҗамал, мин бит авылны алып китмим. Авыл халкы белән үз урынында кала. Ник көләсең? Авылны күтәреп киткәнең күз алдыма килде. Ярый, мин керим. Өйдә орышырлар. Әпитмисеңме? Жүләр.
Irtega unutma. Qayt Galiulla. Mundaring sog'ingandir. Davati. Biz sening bilan ir kishilar. Eda oshiqdan oshiq siylashlik. Eye. Men Gülcama abinin mağayı, Aybuvat abinin kızı Dilber bilen yürüyüm. Başka işgaliklerin sıramayın. Bizning de yaşaklar buldu. Bizning uramga adashib kelib kirdim bug'ay. G'oli. Men o'z olimda adashmayman, Ibray. Bizning tigi siylashu boshqa bo'lib chiqqan oxirisi. Qaysi siylashu? Qilonma, Guljamal turunda. Ona aytasin ekan. Narsa degan eding hali sen? G'oli, men seni kesatdim. Guljamal meniki. Men seniki deb o'zi aytdimi? Aytir. Şul talyanın kerak da indi. O'zing vatasыңмы? Әллә qıynab alıp vatayıqмы? Menim qo'ldan bu talyanlarday kishi tumagan hali. Yalg'ishasың tugan. Ko'rmayim. Yigitlar? Narsa bu qushtonlar yigitlar ismi yurtalarmi? Narsa? Şunu da yıkalmışsınızmı? Davati, ayda kirik. Ne? Nerse? Ayda kirik diyeyim Davati. Haydi oğlum. Ayda, bir konu. Kirik oğlum, kirik. Haydi. Mana şulay yaşap yatağız indi.
Evet, yaşap yodasız. Hani kızım Dilber de kayıttı. Kızım. Hani tanış bul Emine apa. İsen misiniz? Balam, olay dörfa kılanma. İsenler kişi bilen. Yarı. Yaşı yiyeleşir hele. Yani barımızda yılışı bitti. Edeniz bir gelip oturup çay içip alayım ha. Hazır, özürlüyüm. Gerek mi? Biz Dilber bilen ikev özürlüyüz. İyi bir Dilber. Bana evet. Koral kızı. Eğer de sen benim bilen bulay kılansan, men senin turmuşunu şunday itermin. Nik tuğanın av kindersin, anladın mı? Жіберіңіз. Мұндай байлықны нендейдер бір маңқа қыз арқасында қолымнан ышқындырамысың? Сенің бәрім общагада яшап қарағаның жоқ. Нечо яшарсың? Барсы да алда әлі. Жіберіңіз дейім. Neyse buldu? Дос қызымны көресім бар деді. Қазір келер. Никах уқыты баласы болар. Мұллаға айтырға керек. Үлгірербіз әне. Біз Қазанда жазылышып қайттық. Әмине сөйлесті. Никахсыз йұртта бәрәкәт болмай. Аңладым әне, аңладым. Әйдегіз, ашап алайық. Ашықтым мен.